Май ayında Müsim'de Akbuy avullarına bağışlanğan fenni tarihi konferensiya uzlaşaq. Bu aydan avullar tarihi barlana, avullar tarihi turunda kitap bastırı işlerine әзерлек bara. Şitte yaşayışı Müslümanlar da rayon tarihin öğrenüge özülüşlerin kirdi. Күптән түгел районга Азнакайда яшәүче мөселманнар килде. Республика Язучылар берлеге әгъзасы Санкт-Петербург Фән һәм сәнгать академиясе мөхбир әгъзасы Марсель Гарипов җитәкчелегендәге делегация үзәк китапханәдә җирлегебез тарихчылары, язучылар, музей һәм китапханә хезмәткәрләре белән очрашты. Очрашуда сүз районыбызның авылларының, шул исәптән югалган авылларның да тарихын, тамырларын барлау турында барды. Bu yönelişte bizim Aznakay rayonunda şahti işler işlendi. Kırıklap avulunun tarihi yazıldı. Hem indi onların körnüklü derdi degende yugalgan avullar turunda 30 avul turunda kitap çıktı bizning birinci respublikada. Müslümanның da şunday avulları var rayonның. 20'lab avul yokka çıkan. Bu tarihlarında bizning bugun yazıp kalmasa gelecekte bu мәгълүматлар югалачак. Müjahid Әхмәтҗановның авыллар, оешмалар тарихы турындагы китаплары, видеосюжетлары күпләрдә зур кызыксыну уята. Язучы Фуат Садриевның туган авылы Олы Чакмакта тарихи төбәк. Азнакай төбәге тарихын язучылар арасында иске Чакмакта туган якташларыбыз да бар иде. Юморескалар авторы Халидә Галимова, Азнакайда чыгучы Маяк газетасы корреспонденты Лиза Нурлыеваны туган авыллары иске Чакмак авылы тарихы да кызыксындыра. Безнең инде Азнакайда бик күп китаплар чыкты инде. Тарих, менә шушы югалган авылларны барладык инде без. Һәр оешма үз тарихын барлый. Хәзер инде кем әйтмешли, модалы бит инде тарих язу. Үзем дә бер китап нәшр иттем инде. Анысы безнең Маяк газетасы редакциясе тарихы турында инде. Һәр язучы үз авылы турында китап язса, авылларыбыз яшәр. Авыл яшәсә, татар да яшәр. Татарның рухы авылда, ди Марсель Гарипов. Аның сүзләрен якташ шагыйрәбез Лилия Садриева да җөпләде. Без күп кешеләрне, тарихны тирәнтен белгән кешеләрне югалтабыз. Менә бүген үзәк китапханәдә бик матур, бик файдалы очрашу булды азнакайлылар белән. Инде анда без беткән авыллар турында сөйләштек. Чыннан да бик җитди мәсьәлә. Biz инде бүген белгәннәрне киләчәк буынга тапшырырга тиеш. Лейсан Ахматова, Мөнира Арсланова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.